Medene avluna yakınlaşabız. Bik zor avul Sulayvet. Menen indi zor bәхет Yılmaydı. Tüben Novgorod ülkesi boyunca seyahat ettim dostlar. Ozan konakları da avtobusta Mediana deb yazganlar. Tatarcha nechik bo'la yılga? Medene yılgasımı? Hürmetli dostlar, Qarag'iz Nindi Matvar Meşit Medene avlunda Tüben Novgorod ülkesi. Şuşa meşitine Qarağa keldik. Subhanallah maşallah. Ozanda bunday zor meşit deb desek. İki manaralı. Yasin adı var. Yasin suresi ismi yazgan. Hazır bir yaşamıyor. Fayda tağın görürsüz. Meşit karşında mene şuşunday stıllı deb aytik. Mene mında uyılıp demirge Yasin suresi yazılgan. Mene bizning delegatsiya vakillari, matır kızlar, milli Tatar stilinde yavluklar bellegenler. Etnografiya muzeyine olduk. Meşit yanından mene şuşunday görüneş açıla dostlar. Hem de avul jeyrep yata. Qarag'iz mene avul mene men ko'rsatgan steli eligini. Mene avul bek motor o'yinda chiqqan. Медпункт Qarag'izsiz? Да. Едем культура тоже остановить. Медпункт bu. Tağın bir tapkır Qarag'iz. Avul medpunkti mene şuşunday bulur ateş. Meşitke kirittiler. Mene ne değişikler. Meşitke kireriz, işine Qarag'iz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah maşallah. Bizim vakit ben 16:45 ikimden okurum. Gadigina bir avulda nindi mehabet meşit. Subhanallah maşallah. Subhanallah maşallah mene kelgen konaklar til şartlatıp şaqqıtıp beriler. Mene xotin kızlarının namaz oku bilegi. Yerlerde soğuk giderler. Da yerler atıp gitti. Allah korugat iştegiler namaz vakitinde secdege gitkenler. Mene xotin kızlar erlerden yaşırılgan bolup atirdiler. Maksud Gayazov. Bu tödüşte men katnaşım var. 1989 yılının 29 aprelinde birinci taş koyulgan idi. Allah Teala yardımı bilen 2 yıl içinde bastırıldı. 2 yıl içinde birinci namaz okuldu. Bu avul halkının yardımı bilen meşitmi? Meşitni avul halkının yardımı geldi, hayırları, sadakaları oldu. Новостанным строительствоны alıp vardı. Mecenat Gilmanov Faiz Abdurrahmanoviç. Bütün işin o üz aksasına alıp vardı. Liçin üzerine aksasına. Meşitke halk yürü mü? Elbette diye yürüler da bir namaz alıp var bu oldu. Ada cuma günlerine 50-60 kişi. Bir namaz, üzge namazlarda öyleden ezerek. Yaşlar kile mi meşitke? Yaşlar değil, yaşlar kile. Meskeden şekerden katılar kileler.
Ауылда эшләр юк икәнне беләсез инде. Менә шушы авылда күпме хуҗалык бар, күпме халык яши монда? 450 кеше яши бүгенге көндә, но в основном возраст инде пенсионный возраст барсында. При проектировании этого проектировать туда уже заложен был музей. При проектировании. Эшләп беткән, bir 5-6 yıl uzgat tutunduk muzeyine. Muzey diyor ki, müziğiz bilesiz da. Muzeyine başlayıp verdi Ferit abi. Ferit abi onun familyası Ferit Abdurrahman Bilayev idi. Onun büyük zor yerdemi bilen muzey tüzüldü. Мәчет музейына кергәндә, менә шушындай экспонатлар, үз тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк. Бу шушы җирлектә табылган экспонатлар инде. Сөякләр, мамонт сөякләре. Как раз мамонт, вот на самом деле мамонт. Bu нәрсә булырга булыр? Мамонтның теше. Вот минераллар, пожалуйста. Кем булган ул Рәшидә? Рәшидә. Кем булган? Каядыр йөргәнме? Әни булган, әни. Лейтенант Аниса. Дүрт баласы булган, пожалуйста. Субханалла, машалла, менә бәхетле ана. Сездән бәхетле булырсыз. Амин. Таптык инде. Bu примерно ген планы yaxşıların bağlı, ген план. Для интереса только. Дәри эшләп бетермәгәннәр буны. Эшләп бетергән булсак, барда җимерелгән булыр иде. Содержание, обслуживание бик авыр икән. Мәчетме? Кем булган? Авылныкы. Хәтта сезнең якларда барысы да шул. Вот менә бу. Каюмов Марат Каюмович академик. Пашат авылыннан. Пашат авыл. Бик зур алим, профессор. Да. Ого. Это если sizin yaklada okuyan başta допустим da anan öyle Baykanur'da служить etken. Baykanur'da. Burada yok tabii yaşlısı etken. Biz de kızlarımızda sana malum anlamayıp. Kim bu? Bizler плачет. Ermitaş yılında. Я просто Güzel bunda. Subhanallah, maşallah. Самое главное, что шире воды, слушай, она сюда отсюда. Бурмалы, да. Когда написали туры наверное, бурмалами, да не попадала, я думаю. Onda filmler de var. Bu Napolyon'u anları dedi ki bu Bu kimin kostüm? Anıkalar, moja büst Anıka тоже. Büst? Мне, Subhanallah, maşallah. O ne bit? Видные люди. Biləsizlər indi bu kişini. Tanılğan geniş şəxslər Şuşa şehirlikdən çıxıb. Estağfurullah. Mənə avundan indimizim. Rəşid baxıb oturğan yerdə. Да, типично. Ну, это организовали. Бегичев Хайдар. Рəşid. Turmuş iптəşləri bilən düşkən foto, oğlanları. Вот как раз день принятия ислама. Кто будет да 22 yılından 22 Mayıs mı olar dedi? Вот şolda. Bizde var Sadık abi yurtta, может kimdir attıysa по пути. Они хранитель тоже живет. Qavi Nəcmi, Hüseyin Feyzxanovlar.
Мана Рамиль Беляев. Ол Фәрит абый Беляевның улы, Финляндияның имамы. Улы. Ол кто организовал вот это? Эшләде бу. Аның малай була. Спонсоры түгел, кто создал ясы. Ханов бүген Түбән Новгородта иң беренче фамилиясы ялтырап тора Кремльдә. Бу Садык Абдуллин. Акимов Харис Мигнятович, председатель общественного совета МОО ОБТ Сергашкина, предприниматель. Менә без Нижгар җирендә әйтәләр, Сиргач, Нижгар мишәрләрен дөньяда беренчеләр дип. Ни өчен шулай алар беренчеләр? Нәрсәдән гыйбарәт? Менә шушы гыйбарә. Ну, безнең бит инде ул беренче качага тырышлык, эшләр, уку, һәм менә бер-беребезгә ярдәм итү, дустыру. Ул шулай безне эшкә чыгара инде. Һәм сез бит әле кунакчылда менә Казаннан журналистлар килә дигәч, сез ничек кабул иттегез бу хәбәрне? Ну, без ул хәбәргә инде кинәндек, чөнки бит журналистлар освещает нәрсә барны. Һәм без инде Нижгар татарлары, башка татарларга да обмен опытын эшләп, һәм кайбер җирләрдә үрнәк булыйк, һәм бер-беребездән һәр регионнардан, беренче Татарстаныбыздан яхшы үрнәкләр алып, һәм без шул үрнәкләрне тормышта үзебездә кулланыйк. Безнең татарлар безнең развивательсендә инде шул үрнәкләр белән. Мен шулай дип уйлыйм. Сез аларны таратырга тиешсез инде. Менә элек без Нижгар татарлары белән элемтә безнең бик нык түгел иде. Ул исторически бит без Мәскәүгә йөреп без инде Подмосковьега, Мәскәү асына дибез бит инде Орехово-Зуевага, мануфактурный фабрикаларда эшләгәннәр, ялан бит алда эшләгәннәр. Бүген инде Татарстан белән элемтә тотабыз. Менә biz sizga сөйләп уздырдым, кооперативный институтны чакырдык, рәхмәт килгәннәрне. Быел анда балалар укырга керәләр. Мәктәпләр белән таныштырдык, мәктәп укытучылары белән һәм рекламировать итәбез инде. Казанда бит бүген Аллага шөкер, яхшы укырга була, уку йортлары, яхшы һөнәрләр алырга, һәм менә без инде тагын М12 төзелә, юл Казанга тагын безнең вакытны как бы кыскарта. И шунардан, ну, менә рәхмәт сезгә килгән өчен, сез аларны освещать итәргә тиеш инде. И без балаларны укыту, беренче бу татар, мин инде үземнең выступлениеларда ялан әйтеп уздырам. Безнең 16-17 яшендә татар балалары алар һөнәрле булсыннар. Нинди учебный заведенияларны бетерәләр, алар һөнәрле булсыннар. Һәм алар бүген бит эш бар инде эшләгән кешегә. Без аларны теләп эшләгән кеше ул кайчанда ул аяк өстендә була, аның акчасы була, семьясы була. Бүген татарлар семьялары құру турында бит менә тоже сөйләдек сезгә проблемаларны. И шул безне үрнәк итеп күрсәтеп, һәм башка регионнарда Татарстан яхшы үрнәкләрне алып, biz шулай яшәргә тиеш инде. Әйтегез әле, безнең татар милләтенә бүген көндә нәрсә җитми менә күңелне иң әрнеткәне? Татар милләтенә безнең беренчедән, наверное, менә безнең татар арасында дустыру. Чөнки минем үзем менә татарлар белән очрашуымда сөйлим инде, без бер-беребездән бер башка зуррак булырга тырышабыз бит инде татар арасында. Һәм әле инде безгә кирәк башка милләтләрдән бер башка зуррак булырга. Чөнки безнең возможностьларыбыз бар, батырлыгыбыз бар, белемебез бар. Шуларны безгә кулларга алып, шулай яшәргә кирәк инде. Рәхмәт сезгә безне шундый җылы итеп кабул итүегезгә һәм шундый матур җирләрне күрсәтүегезгә. Менә шатланып торам. Нижгар татарларынан татар милләтенә нинди зур шәхесләр килгән, әйме? Киләчәктә дә шулай дәвам итсен. Амин.